Қызық бит инде. Йомғақны мына сүтүүнүң бір тәртибі бар. Йомғақны істен сүтә башларга кирәк, дөрес итеп йомғақ торсын өчен. Шунда кирип сибелмәй. Дөрес нигә төшсәң, шул шәҗәрәне тарихны барлаганда, дөрес ыңгайга юлга төшсәң, шул асыла башлай. Шуннан үзеннән үзе асыла башлай. Менә әле безнең авылның гизе нәселе барсының да шәҗәрәсе бар. Авыл шәҗәрәле авыл дип әйтергә була. Анда күпме эзләсәң дә, күпме язсаң да, күпмеләр генә суқсаң да һаман сыгып тора, тарих сыгып тора. Үзебезнең авыл кешеләре турында да язмалар табыла, ару турында да беләсе килә, атамалар турында да аларның беләсе килә, каян нисек килеп сыккан. Күрше тирә авылларга бәйләнгән, бөтен тарих бәйләнгән, кешеләренә бәйләнгән, атамаларга бәйләнгән. Тирә якта ис китәрлек олы бер тарих ята. Менә хәзер шуны гомер җитмәс мен әйтәм, буларның бөтәһен дә нитеп башласаң гомерең дә җитмәйдер. Балалар булып, яшьләр булып алып китеп, шуның нык кына күңел биреп, күңелен салып, ошо газиз ватанын яратып, сөеп дәвам итсә, менә нинди әйбәт булыр дип уйлыйм. Мәкәш авылын хәзер шәҗәрәле дип әйтә алабыз. 100% булмаса да, бер-ике семьяның шәҗәрәсен язып бетмәнек, алар соңрак килеп урнашкан. Безгә менә бу төптән килгән Казанфар бейнигә кушылып, ошо тарафларда нугайлар белән китмәенче калган башкорт ырулары, башкорт нәселләре менә ошында безнең авылда урнашып калган. Безнең авылга килеп урнашкан кешеләр, алар Польша походында катнашкан яугирләрнең нәселләре ошында. Анда шундый китабында язалар, аның кешегә белгертмәй генә торган яшерин шундый була фарман. Башкорттан һәр вакыт ихтилаллардан куркканнар бит инде. Яугирләр кайтса, тагы булырга мөмкин хәл-әхвал. Шуңа күрә үзләренең илләренә тамам тапкыр гына авылларына таратмайынсы, мөмкин хәтлек ситрәк киргә, икенчерәк тапкырларга, икенчерәк авылларга. Безнекеләр ошында кайталар. Бу 1771-72 еллар. Анда менә безнең Кызраш полковник та була, анда башка башкортның полководецлары күп була бит аның. Аның үзенең исемлеге бар, аның китабын сыгардылар, тарих институтының китабын сыгарды, исемлекләре бис бар, кем ничек урнашкан. Хәзер безнең нени яза башлагас, ошо Мәкәшне яза башлагас, Балта Мукашев дигән исем килеп сыкты. Мукашев, Мәкәш бит инде ул. Мәкәш исеме менә тамыр МКШ. Үч хәрефтән торган тамыр. Анда нинди хәреф кушып ясайсың бу тамыр сүзгә? Шуңа күрә авыл исеме нисек кенә язмайлар бездә. Микаш, Мәкәш, Мәкәш, Микаш төрлесе хәреф килә. Монда Мукашев дип язылган, Балта. Хәзер Балта. Мин карай башланымда сказкаларда Гайса Балтысын язылган. Балта, теге Балта һаман Гайса. Гайса Аслаев дигән кешедән суаш нәселе башланып китә, безнең картайымнар нәселе. Инәйемнәр яклап картайымнар нәселе. Балта Мәкәш малае булган. Ул тәктималга түгел бит ул. Ул ике тапкыр бер нәмә кабатланмай. Ана шу йомгакның теге истә калган нәмә шулай сүтелә башлай, икеле логика сразу килеп сыга. Хәзер Мәкәш үзе кая? Мәкәшне мин һаман таба алганым юк. Шунда хәзер Ходай Тәгалә китереп сыгарам, булай гынамы? Бер малай әйтә, Белоруссиядә Микашевич калаһы бар икән дип йөри. Хәзер сыктым интернеттан Микашевич калаһына. 1778 елнымы. Обосновал наш город дед Микаш дип язып ебәрәләр. Дед Микаш анда тәктималга барып сыкмаган бит инде. Бездә Мәкәшне тамам гына белүче кеше юк. Маллары күп булган. Ул йөрәк буйларына хәтлек малы белән йөргән ифрат бай хәлле кеше булган дип. Шунан 1736 елны Анвар Закировичның ниләрендә, эзләнүләрендә Мәкәш Айыткуловның исеме килеп сыга.
Мәкәш Айытқұлов, Мәкәш бит инде. Хәзер безнең сказкаларда Айытқұловлар фамилиясы. Кызраш фамилиясында Польша походында Айытқұловлар, бернисә бер туганнар Айытқұловлар катнаша. Мәкәш Айытқұлов. Монда логика ярылып ята. Мәкәш үзе юк. Әллә ул шул Польша походына китеп, шунда касам ул, шунда торып калам ул. Белоруссия, ул Микашевич урыннары Полесские болота, Полесьеда. Әллә ул әле хөргөнгә ебәрелгән булган. 1736 елындагы ихтилалларда нидә батшага хат язганда Мәкәш Айытқұловның култамгасы бар. Әллә азактан Зәки Валидияза үрәз нәселеннән ихтилаллар тамамланган әле халыкны куркыту өчен язаланмаган халыкларны да кире сөйрәп алып, нәселләрен тагы кыйраталар. Сәбәпсез, уже халыкны нидә тотып торыр өчен. Тип яза, ул бар. Хәзер Анар Закирович яза 9-й род Минцев Уразлы название установить не удалось дип яза. 9-й род Минцев дип. Ул 50 мең ние, меңнәр 11 тармак бит инде. Улар 12 тармак була. Шунан ушу үрәд 50-ләргә кушылып китә, үрәд бейнең нәселе. И 11 торып кала, 12-дән 11 торып кала. Менә безнең өйдән урманга хәтлек булган ушу яланнар, үрәд бей яланнары, үрәд яланнары, исеме шулай. Исеме калган, үрәд бейнең. Хәзер Мәкәш авылының тияк башында Әмирхан сабыны бар, Әмир сабыны дип кенә йөрткәннәр инде уланы. Хәзер Әмирхан Илүкәй улысының Сатай авылында аның туганнары булган, шу Мәкәшне дә кертеп ул старшина улус булган. Менә килеп сыга. Хәзер үрәднең туганнары анда булгас, ул әллә үзе дә ихтилалда катнашып югала әле ул. Аның ниләре Илүкәйләргә кушылып китәләр. Шуңа күрә Анар Закирович аның род установить не удалось дип яза уларны, дөрт яза. Кушылып китә, 2 рубрга алар тугандаш була. Ревизия сказкаларынан алып, bütün кешеләрнең тәү башта ук башлаган ниләрне шуннан алып эшләнем. Мөмкин булганнарын электән ниткәннәрен алданрак еллары якынса китереп тә кайсы берләрен алырга туры килде. Менә Мәкәш Айытқыл үзе Анвар Закировичның тоже китапларында бар ул. Ул Имен авылында 2 Айытқыл яшәй, 2 төрле. Берсе анда 2 шәҗәрә китерә ул, шулар безгә туры килә, якынса туры килә. Минзәлә ягындагы. Безнең меңдә шунда ук хәтлек була бит инде. 1795 елда улус исеме шулай, Илкай Минская. Илкүл булып китә бит шул исем. Илкүл. Ул шулык авыллар керә, шулык ниләр керә шунда. Но нишләптер менә шуның атамасы үзгәреп китә бит. Шуның белән Илкәйнең исемен оныттырыр өчен эшләнәм ул. Анализ ясар урынга менә шу кабатлану бара. Бер хезмәттән икенче хезмәткә күчсә, анализ аны күрсәтмәй, төпкәрәк төшеп китсәң. Идүкәйнең үзенең иле булган бит. Идүкәй үлгән вакытта бала корт инәсен сырган күк, аның бөтен руы елашып торган, аның мәете эргәсендә, ул үлгәс дип. Ана ул тау башында җирләнгән, ул бит минең дөям кая туктай, мине шунда җирләгәт дип әйтә бит ул улына, Мразымга әйтә ул. И ана тау башында җирләнгән, аңа бик матур селтәрдән куйдылар бит, кашмау куйдылар аңа төрбә. Ана ул Идүкәй кабыры бит ул тауда утыра. Без аны сөйләмәйбез, бүген дә сөйләмәйбез әле без ул Идүкәй турында. Без Идүкәй нәселе. Хәзер менә без 40 иллеләр. 40 иллеләр менә ошо Бәләбәй урманнарынан башлап Уфага хәтлек. Без 40 иллеләр. Уң яктан, көньяктан кала Сыбыйлар, Сыбый меңнәр. Теге яктан ниләр, төньяктан анда кала Кобау меңнәр и Каңнылар. Уфага хәтлек безнең 40 илләр. 40 илләргә Туктар бейгә Идүкәй җир бүлеп бирә. Ул шул хәтлек гадел була. Туктар бей үзе Яйык Сыбыйның 9-нчы улы була. 8 агасы бер төптән булып, маңа җир бирмәйләр. Шуннан ул китә Әйле иленә, ул якка Кыпсаклардан халыкны яугирләрне җыеп алып килеп,
Сигез ағасына не асауыл, соғыш асауыл. Атышалар алар, міне бұл неден, мына 2 түбе бар мұнда. Санай сары, шайтан сары. Шул таулардан атышқанлар алар. Идукей бит тұқтарының тарихын білген. Идукейнің құлдашы Яйық Сыбый. Яйық Сыбый. Аның исімін біз кім екенін де білмейді. Мына сір. Сарвар. Яйық Сыбый болып келе, 1000 жыл ұшы исім келген. Аның ұшы орындағы исімін Үмітбаев язып кете, ол болған Файруз Шах деген. Кім біле? Ол аның фаразы. Әлі екінші исім бұла әлі ол. Исімі білмеген нелер. Әммәләкен Яйық Сыбый деп ұшы исім келген. Қазір 1858 елдің туған бір бабай Ташлауылында. Мына Яйық Сыбый уллары Юбилямин болған, Ябер болған, біздің ауыл қартлары болған, ала шуларны Яйық Сыбый уллары деп бір ауыл. Мына тарихи хәтеріні башқұрт несік сақлаған. Яйық Сыбый, мына қазір айтам. Яйық Сыбый. Яйық кім ол? Орал батырының ұлы. Идел Сыбыйлар бар, 11 тармағысында. Ол да Орал батырының ұлы. Но біз аны сөйлемейбіз. Сол бойлары 4 жылғаны бойлатып айрымдың яқырғанлар. Орал батыр епіс айты. Ошы 4 тармақ сол бойлар. Қазанфар бейінің бір тармағы, аның 4 тармағы Қазанфар бейге қушылып қалған құнығайлар бұла кетмейінсе, бірсі тоже сол бойлар. Мына 5 тармақ, 11-нің ісінен 1000-нәрінің 5-есі сол бойлар. Мына мен собой болып сөйлешіп отырам. Шухатлық тілім өзіме сығылмалы рахат. Қазір бір күн мәситте бабайларға бір-екі не оқаным ертек. Қуалып-лашып әдәби тілді берілген не бейт? Өзі сауқалы дей бір бабай еті. Әлі не келіп сықмайды. Сылатып сөйлеп ап кеткен мұна дей. Ол тарихи хәтір. Мына шул хәтлік халықның нейінде бар. Қазір ұнтылы бара, сабыйлық ұнтылы бара, әдәби тілге көсәбіз. Мәктәпті әдәби тіл. Мына біздің халық ұшы тілін ғұмыр бойы сақлаған. Қазір типтерлер келіп отыра біздің ауылға. Бір нәсіл біздің типтер, ұлы типтер, башқұр типтерлері бұла. Алар келелер әлмәт жағынан, күн байыштан келелер, олар кебілген башқұрт бұла. Мына типтер деген исімні, ұшында айтып кетесім келе, Анар Закирич яза ул, Заки Валиди да ята, яза ул кешеләр, типтерләр, алар дәфтәргә кергән. Шул дәфтәр нинен по аналогии инде типтер булып киткән. Әмма безнең типтерләр сөйләй торган, шул безнең авыл мәкәр типтерләре. Безнең ата-бабалар алар тәре типкән. Суқындыра алмайынсы йөргән теге башкорт каршысына тәре белән килгәндә, ибит. Теге поп қолынан тартып алып тибіп ұсырған нені. Ана өзлері де тибілген инде алар. Дәфтәргә кірткенлер, дұрыс яза Заки Валиди, аларын дәфтәргә кіртіп тіркеп, ерлерін тартып алғанлар. Аларын ясашныға көсіртіп, шулай анда түрлісе яза. Ол ерсіз қалған, илсіз қалған, көсіп жүрген бақырын динін бермеген. Мына нендей башқұрт болған. Башқұрт ифрат ислам динін гәбішіп тұтқан бұла. Біздің дин бит келе Яйық яғынан күн яқтан, Бұлғар яғынан келмей бізге дин. Шуңа көрі дин саф келеш келе. Бізде әулиялік күслі, дәруишлік күслі ола. Ифрат башқұрт теге ислам динінің саф екенін аңнап, аның теге ғади екенін, шулық вақытта аның тұғыры екенін, ияба екенін, аның фиғіліне туры келіп тұра ол. Тәңірілік болған бір тәңіріге барыбыр әліктен өк башқұрт бойсынған, бұл үші тағлимат формасында келген ислам дini шул хәтлек безнең табигатькә яткан булган. Шуңа күрә моны бездә нисек дәрвишлек көчле булган. Нисек бездә бит шул хәтлек әүлияләр көчле булган. Ул бит диннең сафлыгын күрсәтә ул.